Шәһәребезнең тарихи өлешендә урнашкан яшьләр үзәгендә капиталь ремонт башланды. Бу эшләр өчен республика бюджетыннан 12 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Төзекләндерү эшләре моннан бер ай элек башланып китте. Бүгенге көндә беренче этажда урнашкан спорт залында ремонт бара. Әлегә биредә барлык коммуникациялар алыштырылган. Элек монда бары тик көрәш белән генә шөгыльләнергә була иде. Ремонттан соң бүтән спорт төрләрендә үзләштергә мөмкинлек тудырылачак. Душ керү кабиналары да яңартыла. Меняют окна на пластик. Вот сейчас привезли стекла. Вот, идет работа. Уже завершены окна, установлены в трех кабинетах. Сейчас стекла поставят. Электрика и это, пожарная сигнализация уже практически в спортзале установлена. Отопление будет меняться. Только когда немножко температура будет плюсовая днем. Бинаның тышкы ягы да яңартылачак, тиздән аны тышлый башлаячаклар. Билгеле булганча, шәһәребезнең тарихи өлешендә урнашкан мәктәп тауында реконструкция көтелә. Яшьләр үзәге бинасының фасад өлеше дә шуңа яраклаштырып үзгәртеләчәк. Фасад будет в едином стиле. Стараться со школьной горой, все вот это, ну, будем стараться, чтобы было красиво. И, конечно, будет благоустройство территории тоже будет. Это, конечно, может быть не за один год. Ремонт эшләре баруга карамастан, яшьләр үзәге гадәтләнгән режимда эшли. Көненә бирегә 60-ка якын малай-кызлар йөри. Мы стараемся не прерывать процесс. У нас это кружки работают, и тир работает, и клуб застав работает, и туристический, и все остальное. Стараемся как-то, чтобы детей не отпускать на улицу. На сегодняшний день работают у нас 4 объединения и 2 в подвале. Это, ну, клуб застава и тир работает. Вот где-то в таком. У нас хореография, у нас, значит, идет ИЗО-студия, туристический клуб и радиоклуб. Основные шахматные. Кемеровода булган фажиганы истә тотып, янгын куркынычсызлыгына да аерым игътибар биреләчәк. Шунсында билгеләп узарга кирәк, элек биредә сәүдә үзәге урнашкан иде. Аның мәйданы 1000 квадрат метрны тәшкил итә. Аннан соң биредә яшьләр үзәген ачтылар. Менә инде 12 ел дәвамында ул уңышлы гына эшләп килә. Пожарная сигнализация есть, тревожная кнопка у нас есть. То есть мы, огнетушители у нас расположены, то есть мы стараемся сделать все, обезопасить, потому что, знаете, вот эти трагедии, которые происходят, это страшная вещь. Запасные выхода у нас очень много, можно сказать, у нас удачное здание расположено, хотя он тоже из торгового центра сделан, но он удачный. Расположение. Доступ у вас открыт к этим выходам пожара? Да, обязательно. Вот сейчас даже вы видели, у нас открытый там дверь, куда выносят, вот сейчас окна старые. У нас здесь выход, у нас выход с молодежного центра, выход из запасной и выход еще один запасной. То есть и из зала, у нас только из зала, спортзал только 3 выхода. Көннәр җылыткач, төзүчеләр җылыту системасын алыштыра башлаячак.